Бөтен галәмнәрне юктан бар итүче, җир белән күкләр арасында булган бөтен барлыкны юктан бар кылып, бөтенесен дә тәрбия кылып торучы, шушы затлар арасында иң хөрмәтлесе итеп адәм баласын дөньяга китерүче һәм җир йөзендәге бөтен ризыкны, бөтен байлыкны, бөтен нигъмәтне адәм баласы өчен бар иткән, шушы ризыкларга шөкер итеп яшәгез дип әмер итеп торучы Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмд-сәнәләребез, мактауларыбыз булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребезгә, юлбашчыбызга, җитәкчебезгә, бөтен эшләребездә үрнәк булып торучы сөекле пәйгамбәребезгә Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Аллаһ Раббыбыз ишеткән вәгазьләребез белән тормышыбызда файдалы изге гамәлләр кылып, наданлык караңгылыгыннан гыйлем яктылыгына чыгып, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалыгына ирешүләрне Аллаһ Тәгалә үзе насыйп кылса иде. Җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына Җәбраил алейхиссәлам килгән. Барыгыз да ул хадисне беләсездер. Ак киемле, кара чәчле, бик чиста киемле бер кеше килгән. Ул озын хадис җәмәгать. Озын хадис. Җәбраил алейхиссәлам кеше сурәтендә килгән. Бик матур кеше сурәтендә. Пәйгамбәребездән имтихан ала. Экзамен. Сораулар бирә ислам хакында, нәрсә ул ислам? Нәрсә ул иман? Нәрсә ул ихсан? Өч сорау биргән. Ихсан нәрсә ул? Иман нәрсә ул? Ислам нәрсә ул? Исламның биш баганасын әйтә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям. Иманның алты шартын әйтә һәм ихсан турында әйтә. Кыскача гына инде әйтеп узам, ихсан Аллаһ Тәгаләне күргән кебек гыйбадәт кылу дип әйткән. Аллаһ Тәгалә сине күреп тора, син аны күрмәсәң дә дип әйткән. Менә бу ихсан дип атала ди. Изгелек, яхшылык, менә ихсан яхшылык дип тәрҗемә ителә. Ләкин җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән, ихсан ул Аллаһны күргән кебек гыйбадәт кылу. Син аны күрмәсәң дә, ул сине күрә ди. Әллә кая китеп барсаң да чит илләргә, кешенең иманы зәгыйфьләнеп китеп, мине беркем дә күрми дип әйтеп, гөнаһ эшләргә мөмкин. Ләкин онытып җибәрә Аллаһ Тәгаләнең күргәнен. Ләкин җәмәгать бүгенге шушы вагаз тәкъдир хакында. Җәбраил галәйһиссәлам сорау биргән иман нәрсә ул дип. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әл-иману ан ту'мина биллаһи ва малаикатихи ва кутубихи ва русулихи вал яумил ахири вал кадри хайрихи ва шәррихи ди. Иман ул Аллаһка ышану ди. Фәрештәләргә ышану ди. Пәйгамбәрләргә ышану ди. Китапларына ышану ди. Үлгәннән соң терелүгә ышану ди. Һәм әйтә, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә ышану ди. Язмыш. Предопределение. Аллаһ Тәгаләнең инде дөньяда булачак хәлләрнең барысын да язып куюы. Ягъни язылган, Буявы сеңгән, карасы кипкән, пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Җәффәтис сухуф. Руфиатил аклам ва җәффәтис сухуф. Каләм күтәрелгән, язылган карасы кипкән, ди. Бу минем сүз түгел, бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның сүзе. Була торган бөтен әйбер язылган, җәмәгать. Ләкин шунда ук әйтеп куясым килә, Аллаһ Тәгалә безне, адәм балаларын мәҗбүр итеп, заставлять итеп, нәрсәне дә булса эшләтми. Ләкин була торган бөтен әйбер, дөньяда булачак әйбер бөтенесе язылган. Минем монда мөнбәргә менеп басуымда, сезнең монда җомгага килүегездә, тыңлап утыруыгызда, аннары кайтып киткәннән соң нәрсәләр эшләвегез, нәрсә каравыгыз, тыңлавыгыз, сөйләвегез, ишетүебез, бөтенесе дә язылган. Ләкин җәмәгать менә шушы иманның тәк алтынчы яки бишенче шарты булып килә торган тәкъдиргә кайбер кешеләр ышанмыйлар яки шикләнәләр, җәмәгать. Каян күреп була? Менә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә сиңа ди берәр авырлык килсә, мәшәкать. Егылдың, тез башыңны авырттырдың, кадакка бастың, башыңа кирпеч төште яки авария ясадың. Яки кем беләдер юлга чыгып киттең, нәрсәдер булды юлда. Яки сиңа чир эләкте, чирләп киттең. Менә җәмәгать шушы вакытта тәкъдиргә ышануы шикле булган. Тәкъдиргә яки ышанмаучы кеше Аллаһ Тәгаләне гаепли башлый. Ничек? Аллаһ Тәгаләне турыдан-туры гаепләми. Әй Аллаһ, ник син миңа шушылай китереп чыгардың дими. Кешедән гаеп эзли башлый кеше. Менә синең сүзеңне тыңлап юлга чыгып киттек. Менә әйттем мин сиңа, менә бүген юлга чыкмаска. Менә ватылды машина менә. Менә көпчәге шартлады. Менә синең сүзеңне тыңлап чыгып киттек. Менә синең аркасы аркаңда менә бу. Әгәр дә менә минем сүзне тыңлаган булсаң, менә шулай булмаган булыр иде. Җәмәгать кайбер кеше кешене гаепли генә түгел, хәтта дошман ясый. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә. Әгәр дә берәр нәрсә булды икән ди, башыңа берәр нәрсә төште. Әйтмә. Әгәр дә болай эшләгенче тегеләй эшләгән булсам, Болай килеп чыкмас иде дип әйтмә, ди. Әгәр дән дигән башлана. Әгәр дигән сүздән башлана. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм тәкъдир турында сөйләгән вакытта, инде эшләнгән эшләр хакында сөйләгән вакытта, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм әгәр дигән сүзне кулланырга кушмый. Әгәр дә мәгәр. Менә чирләп китә. Менә, менә шул кеше генә өстемә төчкерде дә шуннан чирләп киттем. Менә шул кеше янымда маңкасын агызып утырган иде, менә шуннан соң чирләдем. Менә шул кеше килгән иде, менә шул кеше белән барган идек. Менә шуннан гына, шушы кешедә генә гаеп, җәмәгать. Болай әйтү, җәмәгать, харам, тыелган. Ничек дип әйтергә куша? Кадәруллаһ, Аллаһының тәкъдире дип әйтте. Язмыш. Халык та әйтә бит, язмыштан узмыш юк. Әлбәттә, җәмәгать, син маңкаңа агызып йөрергә тиешле түгел, төчкереп, каты температуралар белән чирләгән көенчә кешеләр арасында йөрмә инде син. Әлбәттә, бусы саклану, ләкин җәмәгать сиңа килергә тиешле булган бәла ул сиңа киләчәк. Монафиклар әйткәннәр җәмәгать. Ухуд сугышы була, мөселманнар белән мушрикләр арасында. Монафиклар ике йөзле бәндәләр нәрсә дип әйтәләр? Ләү кәнә ләнә минәл әмри шәйун мә кутилнә һәһүнә. Әгәр дә безнең ихтыярыбыз булса, без монда килеп сугышып йөрмәс идек тә һәм үтерелмәс идек. Карале, күпме кешене үтерделәр дип әйтәләр. Күпме кешене үтерделәр. Менә өебездә калырга иде. Чыкмаска иде, бармаска иде, менә өйдә утырган булсак, үтерелмәс идек. Аллаһ Тәгалә әйтә җәмәгать, Әл-Гыймран сүрәсендә 134 нче аятьтә, әгәр ялгышмасам, Аллаһ Тәгалә әйтә, кул ди. Барыбыз да беләбез, кул дигән сүзнең нәрсә икәнен әйт. Эй Мөхәммәд пигамбәр ди, ул кешеләргә, менә әгәр шулай эшләмәгән булсак, болай булмый иде, дип әйтүче кешеләргә ди. Кул ләү кунтум фи буютикум. Әгәр сез өйләрегездә калган булсагыз ди, Ләбәрәзәлләзинә кутилә алейһимул катлу илә мәдаҗи'ихим. Үтерелү яки үлү тәкъдир кылынган кешеләр ди, барыбер үзләре үтереләсе яки үләсе урынга барырлар иде һәм шунда ятырлар иде ди. Барыбер мин язган, менә шул вакытта язылган, үләсең дип. Үтереләсеңме син яки берәр чир белән үләсеңме? Бу әҗәл, ягъни срок. Алар ди үзләре барырлар иде ди үтерелергә тиешле яки үлергә тиешле урынга ди. Менә шушы, әгәр өйләребездә калган булсак, үлмәс идек, үлмәс иделәр дигән кешеләр ди. Тәкъдир. Менә җәмәгать шул урында мисал китерәсем килә. Менә булды бит инде шушы хәрби операция башлангач, мобилизовать итү. Кайбер кешеләр бит инде бардылар, барып та кайттылар. Кайбер кешеләр һәлак тә булдылар. Кайбер кешеләр качтылар. Һәм бер әти кеше җәмәгать үзенең улын җибәрәсе килмичә киткән чит илгә. Мисырга, Египет. Котылдылар сугыштан бер караганда. Котылдылар шушы сугышта катнашудан һәм үтерелүдән. Баралар диңгезгә коенырга. Диңгезгә керә малае, акула килә дә эләктереп әтисе күз алдында малаен алып китә. Күз каршысында әтисе нишләргә белми, нишләргә белми, ничек коткарасың җәмәгать? Үзе бара үләсе урынына җәмәгать. Икенче төрле, бәлки куркынычрак булган, бәлки әле монда бүтән төрле, тегендә үлем бүтән төрле. Әтисенең җәмәгать шушы вакытта бер үлемнән качып, Икенче куркынычрак үлемгә үзләре билет алып, кыйбат кына билет алып, алып барган әтинең шунда җәмәгать кайгысы күз алдына китергесез. Малаен алып китә. Балык ашый. Акула ашый. Һәм әтисе шушында җәмәгать асылны бүлә. Җәмәгать, әгәр э, мөселман кеше әлбәттә алай эшләми. Чөнки бу кеше җәмәгать белергә тиешле. Тәкъдир Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Менә бу аяткә җәмәгать бу мисал булып тора. Без сугыш кырына анда бармаган булсак, монафиклар әйтәләр мөселманнарга, менә сез күпме үтерелдегез. Әгәр өйләрегездә утырып калган булсагыз, сезне беркем дә үтерми иде. Дип әйткәннәр. Мә кутилнә һәһүнә, шушында килеп үлмәс идек дип әйткәч, әйт, әгәр дә сезгә үлем язылган икән, сез үзегез үлә торган, үтерелә торган урынга үзегез барыр идегез һәм шушында ятыр идегез дип әйтте. Монда җәмәгать сугышмы ул? Чирме ул? Бәлки син сиңа әгәр дә җәмәгать чир эләгергә язылган икән, сиңа ул кеше аркылымы яки тәрәзәңнән форточкаңны ачып җилләтим дип торган вакытта, бәлки шушы вируслар шушы форточкадан кереп сиңа урнашыр. Сиңа Аллаһ Тәгалә язган аны җәмәгать. Кемне гаеплисең? Һәм шул вакытта әйтте, башыңа кайгы килгән вакытта, хәсрәт төшкән вакытта, сынаулар килгән вакытта әйтте, кадәруллаһ мә шә Аллаһу фәаль. Аллаһ нәрсә теләде, шул булды дип әйтте. Без бит әйтәбез җәмәгать. Мә шә Аллаһу кәнә вә мә ләм яшә ләм якун. Аллаһ теләгән әйбер булды, теләмәгән әйбер булмады дип әйтте. Менә бу җәмәгать иманның шарты бишенче яки алтынчы, шушы алты шартның берсе. Әгәр дә син җәмәгать шушы тәкъдиргә иман китермәдең икән, юк, кайбер кеше әйтә, адәм баласының тәкъдире ди үз кулында ди, бөтенесе ди. Сам себе хозяин ди, дип әйтә. Үзенә үзе хуҗа ди. Бернинди тәкъдир дә юк ди, язмыш та юк ди. Бөтенесен адәм баласы үзе эшли ди. Бу кеше исламнан чыгып китте. Бу имансыз кеше. Аллаһга ышана, фәрештәләргә ышанам дип әйтә. Китапларга, пәйгамбәрләргә, ахирәт көненә ышанам дип әйтә, тәкъдир юк дип әйтә. Иманның алты шартының берсенә иман китермәде бу кеше һәм бу имансыз калды җәмәгать. Шуңа күрә пәйгамбәребезгә саллаллаһу алейхи вәсәлләм Җәбраил алейхиссәлам сорау биргән вакытта пәйгамбәребез шушы саллаллаһу алейхи вәсәлләм алты шартның барысын да әйтә. Хайрихи вә шәррихи мин Аллаһ. Начар тәкъдирдә һәм яхшы тәкъдирдә Аллаһтан ди, язылган. Ләкин Аллаһ Тәгалә риза түгел начарлык белән ди. Пәйгамбәребез дога кылган вакытында әйтә, начарлык синнән түгел ди. Ягъни син риза түгел начарлыкка ди. Язылган. Ләкин җәмәгать Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгалә ихтыяр биргән сиңа гамәл кылган вакытта. Яки болай эшлисең, яки икенче төрле эшлисең. Яки харам эшлисең, яки халәл эшлисең. Ихтыяр биргән. Җәннәттә дә урының бар. Җәһәннәмдә дә урының бар. Язылган. Тәкъдир үзгәрми дип әйтәләр кайбер кешеләр. Миңа намаз укымаска язган дип намазсыз яши. Аракы эчәргә язган дип аракы эчә. Бу Аллаһ Тәгаләгә каршы килү. Син каян беләсең нәрсә язганын? Ләкин сиңа Аллаһ Тәгалә әйткән, Менә бусы минем юл ди, менә бусы шайтан юлы ди. Әләм әгъһәди иләйкум я бәни Адәм әллә та'буду шайтан. Мин сезгә ант иттермәдемме, эй адәм балалары, бусы шайтан юлы дип әйтеп, бусы минем ва ан игъбудуни һәдә сиратун мустаким, миңа гыйбадәт кылыгыз, бусы минем юлым дип әйтмәдемме ди. Ләкин җәмәгать без тәкъдиргә 100% ышанырга тиешле булсак та, тәкъдирнең эченә кереп, менә болай ул, тегеләй ул диеп, надан баш белән, гыйлемсез тәкъдир хакында сөйләшергә кушмаган пәйгамбәребез. Нечкәлекләренә кереп китмәскә. Хәтта Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм кешеләр янына чыккан вакытында тәкъдир турында сөйләшеп утыралар кешеләр. Шушы вакытта сытылган гранат җимешләре шикелле пәйгамбәребезнең йөзе кызара, ачуланып. Сез нишләп ди моның хакында сөйләшеп ди Аятьләрне бер-берсенә каршы куясыз. Кермәгез ди бу әйбергә ди, Аллаһның тәкъдиренә. Ул сер ди. Аллаһның тәкъдире сер. Гали ибн Әбу Талибтан сораган вакытта бер кеше килә дә, миңа тәкъдир турында сөйлә дигәч, Гали әйтә, радияллаһу анһу. Тарикун музлимун фәлә тәслүкһу. Караңгы юл ди, керә күрмә ди. Тагы бер кат сорый, тәкъдир нәрсә ул? Сөйлә әле миңа тәкъдир турында. Аңлыйсы килә. Гали әйтә, радияллаһу ан тагы бер кат, бәхрун гамикун фәлә тәслүкһу. Тирән диңгез ди, кереп бата күрмә ди. Тагы бер кат сорагач әйтә, Вәмәл кадәр. Нәрсә ул тәкъдир? Аллаһ Тәгаләнең ул ди сере ди, үз өстеңә ди күтәрә алмаган әйберне йөкләп алма ди. Тәкъдир җәмәгать бар, ул язылган. 50 мең ел элек җир белән күкләр яратылгынчыга хәтле әле Аллаһ Тәгаләнең гареше су өстендә иде дип пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Су өстендә, ә инде бөтен тәкъдир язылган. Ләкин әлбәттә бер гомуми тәкъдир бар. Аннары кешенең гомерлек тәкъдире бар тагын. Коръәнгә һәм хәдисләргә нигезләнеп гомерлек тәкъдире, бер еллык тәкъдир бар. Һәр елны Рамазан аенда төшәләр фәрештәләр бер еллык тәкъдир белән һәм аннары көнлек тәкъдир бар дип әйтәләр тагы галимнәр. Көнлек. Куллә яумин һуә фи шәън, Аллаһ Тәгалә әйтә, һәр көнне ул эштә ди. Кемнедер баета, кемнедер фәкыйрьләтә, кемнедер чирләтә, кемнедер терелтә, кемнедер күтәрә, кемнедер төшерә. Һәр көнне. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вә сәлләм җәмәгать дога кылган ничек иттереп? Тәкъдир бар. Аллаһумма инни әгуду бика мин җәһдил бәла. Эй Аллаһым, үзеңә сыенамын. Күтәрә алмаслык бәла-казалардан, бәлаләрдән, кайгылардан. Сыенам. Вә дәрки шака, бәхетсезлекнең төбенә төшүдән. Үзеңә сыенамын. Ягъни ярдәм сорый Аллаһ Тәгаләдән, коткар мине дип. Вә суил када яман тәкъдирдән ди. Күрәсез, җәмәгать. Дога кылгач, Аллаһ Тәгалә сине яман тәкъдирдән саклый. Дога кыл. Вә суил када вә шәмәтәтил әгъдә дошманнарның сөенүеннән ди. Миңа килә торган кайгыдан, хәсрәттән, бәла-казадан Дошманнар сөенсә, сиңа бит инде авыр булып китә. Шушы дошманнарның сөенүеннән үзеңә сыенамын, дип сораган пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Сахих Бухари һәм Муслим. Җәмәгать, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шулай дога кылгач, димәк, Аллаһ Тәгалә сине яман тәкъдирләрдән саклый ала. Язган беткән дими. Дога кылган. Димәк, Аллаһ Тәгаләдән без сорарга тиешлебез. Ләкин җәмәгать бер кемне дә, бер нәрсәдә дә, әгәр эш узган булса, гаепләргә түгел, менә син, синең аркада шулай килеп чыкты, син булмасаң болай булмас иде, менә син шулай дип әйттең, шулай эшләдең дип әйтеп, кешеләрне гаепләргә ярамый. Бу Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы тәкъдир хакында алган кечкенә генә булса да гыйлемнәребезне дөньяда вакытта тормышыбызда кулланырга, Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә буйсынырга, Аллаһ Тәгаләгә тапшырырга, тәвәккәл кылырга һәм алдагы тормышларыбызда бәла-казалардан, кайгы-хәсрәтләрдән, Раббым Аллаһ, үзең сакла, яман тәкъдирләрдән сакла дип шушылай гыйбадәт кылып, догада булып яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә насыйп кылса иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин вастагфируһу.